Исәнмесез, сез Яңа Гасыр телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Һәм бездә бүген гадәттәгечә кунак бар. Ул татар җыр сәнгатенә көчле яңа дулкын булып килеп керә. 90-нчы еллардан татар җырында салават феномены башланып китә. Искиткеч харизма, үзенчәлекле вокал, халыкчанлык, сана бетерерлек түгел. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, Россиянең атказанган артисты, Җәлил, Тукай премиясе лауреаты, орден медальләр иясе, күпсанлы фестивальләр лауреаты, Казан дәүләт мәдәният сәнгать университеты профессоры, Татарстанның мәдәният министры киңәшчесе, автоузыш буенча халыкара спорт мастеры, Татарстан Республикасының гир спорты федерациясе президенты, Россия балалар фондының Татарстан бүлеге директоры, шуңа өстәп Акбарс хоккей клубын һәм Камал театрын яратучы. Әлбәттә инде халкыбызның яраткан артисты Салават Фәтхетдинов. Һәм бүген ул бездә кунакта. Әлегенә 17-дә идек, сизмәдек тә еллар узганын. Башкынулар шашып, сөюләрне, күмеп киткән гомер тузаны. Йөрәкенә һаман ярсып тибә, риза түгел гомер узганга. Күңелләрем гүя җигүли чабасыман кире язларга. Кайтасы иде шул чакларга, кичкә таба урам уйлатып, бер көләсе бер җырлайсы килеп, авыл әбиләр уятып. Салават абый, исәнмесез? Хәерле көн, хәерле кич, хәерле иртә. Кошагына карасагыз да барса хәерле булсын. Хәерле булсын, әйе. Бик шат безнең иҗат төркеме сезне үзебездә күрергә. Сезнең бит инде зур юбилеегыз якынлашып килә. Һәм шун күңелдән сезне әлеге юбилеегыз белән котлыйбыз һәм автомобилегездә менә безне искә алып йөрерсез. Нәкъ менә Салават дип язылган бездән бәләкәй генә күчтәнәш. Бу сезгә туры килә торган ташлар дип укыдым. Гәрчә сез анда әйбергә ышанмыйсыз бугай. Ышанам. Ышанасызмы инде? Мин Алла Тәгалә белән бәйле бөтен әйбергә ышанам. Ышанасыз. Bu бик матур әйбер. Рәхмәт сезгә. Юлларда исән-сау йөрегез, чөнки артистның бит инде гомере күпчелеге елда үтә диләр. Күбесе елда үтә. Менә Салават абый дөньяда Майкл Джексонның лунная походкасын кабатларга тырышканнар бит инде. 90-нчы елларда сез килеп кергәчтен бик күп артистлар Салаватны кабатларга тырыштылар. Сез үзегез моңа ничек карыйсыз? Белмим, бу яхшы микән, начар микән, но кемгәдер ошый икән, кемдер кабатларга тырыша икән, мин моңа сөенәм генә. Димәк, мин шул чак начар кеше түгел. Сез үзегезгә ясалган пародияларга бик җиңел карыйсыз бугай. Пародияны начар кешегә самыйлар, беренчедән. Күп кеше менә аңламый, күп кеше моның өчен талашып, сугышып, талашып бетә. Бу кешеләр турында тирән булмаган теге сай фикерле кешеләр дип әйтәм. Тар күңелле, сай фикерле. Мәгәр ул ничек бар шулай кабул итәргә кирәк. Миңа ул барны, юкны эшләгәннәр өчен рәхмәт. Әйе. Салават абый, бәлки менә бу сорау бик гади дә булыр, шул ук вакытта бәлки бик катлаулы да булыр. Менә сезнең 36-нчы сезоныгыз гөрләп уздымы? Менә шул сезон уза, әле һаман да бара. Нәкъ менә гыйнвар аенда 2нче өлеше бар бит әле сезнең концертларыгызның. Хәзер Уфада зур Уфа аренада концертыгыз булачак. Менә бу 36-нчы сезон концертларны башлаганда бар идеме шундый уйлар, ул менә шундый зур, озын гомерле булыр дигән. Мин әзрәк кенә теге нитәм, теге шакына эшем пошып китә, теге саннарның күплеген 65 дигән сүзләр ишеткәч. Беренчедән сөенәм, күпме кеше бу эшкә килеп җитә алмый. Мәгәр миңа язганы, миңа дигәне минеке инде ул. Аллага шөкер. Менә 40 елга якын топ артист булып, төп артист булып торуның сыры нәрсә дип уйлыйсыз? Сезгә еш бирәләрдер бу сорауны? Беренчедән иң гади сорауларның берсе. Моңа тегеләрне җавап эзләп торасы юк.
her kişi öz işin hatta hiç bulmasa bir hünerin tümüne jinejikleri başkarağa değiş. Ben bu işini bir kere atam. Bunlar şarjda burada hazırlamayız biz. 2 aydan aşağı yakın bizim vaktimiz uza. May, iyun, iyul repetisiyalarda jırlar söylep bakas bilen şuna göre bu konsert sezonlarına nomer koyu minne başlandı. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü deyip benim Gonka'da şular benim bel Salavat Kubu uza Rusya şampiyonatı kısalarında 29. tapkır. Uza 6. sezon Kubuk Salavat deveteginde 29. yıl ütkərəbiz. Şuna göre tağın bir ne var hala bir Salavat Kubu'yu kuraş boyunca Telaşi rayonunda ütkərəbiz. Bu kuraşını temin bilgen, yemin bilgen rayon bir yakın dostlarımın da yaşayı. Niçin Kazında tügül, niçin bizim rayonda tügül diyen sorular çok bula. Min Yaratamıl rayonu, Şın Tatar rayonu, min da rahatlanıp, yerden bitem, rahatlanıp işleyim. Sizin bir tane regaliyalarınız sona bitirgesiz, yigit kişiге жетmiştirlik hünerde az debetini bizim Tatar halka әлі гер күтәрәсез. Автобусlar һәм шулай ук без бүген Адымнар мәктәбендә һәм бу бит инде безнең шулай ук Минтимер Шәриповичның проекты һәм заманында интервьюларның берсендә сез әйткәнсез, Минтимер Шәрипович сезне мәдәният министры булырга чакырган, ләкин сез баш тарткансыз. Ни өчен баш тарттыгыз беренчедән? Һәм сез мәдәният министрының киңәшчесе вазифасын үтәсез дип беләм. Бүген һәм менә үзегез өчен нинди бурычлар куеп эшлисез? Мин шуннан да min kengəşçi, min indi kengəş birlik nege kelip jetdim yaşka. Çünki bir işte, bir yönelişte işlem indi tüyler etmiş 40 yılga yakın kengəş birlik kine mümkünçiliklerim, tecrübem vardır diye bileyim. Minister ol benim Abid Kaşak'ta yoklanan kişi ol minister bulamıyor. Onun için Şimdi dedik yani öz rejimi, benim öz rejimim şuna göre birinciden dedik. İkinciden koy vakitte ministerler işlemeyen işini şey yaptırıyor ki şuna göre o yaşında tövür sen kim ekeninde, sen işi eşkisi öz işinde, milletke niçin hizmet edersin, senin bu cemiyetke kireğin var mı, ne tutun, şuna göre min üzerinde. Аннан соң сез халык арасында һәр вакыт халыкның сулышын Нәрсә телим шуны әйтәм халыкка. Ул халык инде барыбер да тыңлый. Теге әйткән белән әйтмәгән бер түгел. Tiller eylene bir nerse eşref bulamay Şaban'ın vakit ardından Gönül sayın armı dalımı Gönül sayın armı dalımı Сезнең күзегез яхшы күрәме? Күзләрне хәзер кулай бәядән бик яхшы табибларда дәваларга мөмкин. Операция 12 минут эчендә ясала. Зинин Урама 1-нче йорт адресы буенча урнашкан Омикрон клиникасына рәхим итегез. Тулырак һәм актуаль мәгълүмат белән omikron.kz.ru сайтында таныша аласыз. Салат Зәкиш, без беләбез, сез бу мәктәпне шулай ук яратасыз. Бу мәктәптә минем сезнең концертыгызда да булганым бар. Ни өчен, сирре нәрсәдә? Беренчедән, мин монда беренче тапкыр кергәч, шулай да яшәп, шундый мәктәпләрдә дә укып була икән дип бик каты сөендек без бөтен театрыбыз белән. Чөнки инде ул бу белмим. Менә кеше эшләгән урынына теле барага тиеш.
һәм өенә теләп кайтырга тиеш. Иң зур бәхет шул. Мин бу мәктәпне бик яратам, чөнки монда хуҗа бар. Хуҗа булган җирдә тәртип бар. Бу тәртипкә инде торган, үзе тәртипле, итәгатьле, мәгънәле кеше, идарәләр шәп кеше. Мин аны классларга чакырганым бар, монда килеп чыгыш ясаганым бар. Инде юкка гына түгелдер, минем 3 уныгым да шунда укыйлар, татар мәктәбендә. Бик сөйнеп, куанып укыйлар. Ерактан бусына киләләр, әллә каян Асиновадан килеп укыйлар инде балакайларым. Мин төнне уянганда әйләнеп ятырга дип, алар китеп барган була мәктәпкә. Ерак булса да бик теләп киләләр, Аллага шөкер. Мин бу мәктәпне бик яратам. Мондай мәктәпләр күп булсын, безнең татар балалары мондай гына мәктәпләргә лаеклы. Лаеклы. Гомумән бу Минтимер Шәриповичның искиткеч матур проектларының берсе инде, татар дөньясына бүләк иткән. Искиткеч проектларның берсе дип әйтергә кирәк. Берсе, чыннан да. Менә сезнең заманга кире әйләнеп кайтсак, сез беренче җыр театры сездән башланды. Сез беренче тапкыр үзе җырлап, үзе алып барган кешеме? Һәм артистлар арасында беренче автовуз очты. Бик күп беренче дигән әйберләрне нәкъ менә Салават белән бәйләп була. Ләкин шуңа да карамастан бик зур тәнкыйтькә дә тотылган, бик күп сөйләнгән артист сез дип беләм инде мин. Менә ни өчен шулай булды икән? Сез моны нәрсә белән бәйле дип уйлыйсыз? Мин миңа каршы булган кешеләргә беренчедән бик зур рәхмәтле. Чөнки дошманнан бер дә куркырга ярамый. Дошман бит ул шундый файдалы кеше, сиңа бер серлеңне сөйләмисең, ишеңне ачып салмыйсың, күңелне ачып салмыйсың, ул бөтен береңдә белми. Иң куркынычы иң якын кеше. Кайчан да булса, барыбер да кем дә булса иң якын кешеләр саткандыр. Менә безне карап торучы кешеләр минем белән килешерләр. Иң авыры кемгә шанып, кем белән гомерең буена укып, дөнья көтеп, эш эшләп, фикереңне бүлешеп, уйларыңны, хисләреңне бүлешкән кеше сине кайчан да булса бер сата. Иң куркынычы шул. Дошманың синең дошман икән беләсең. Синең артыгын сөйләмәй, синең белән мунча кермәй, синең белән ашамыйсың, эчмисең. Шуңа күрә язган дошманнарга дошман дип ничек дип әйтим икән? Аны күбесе күрәсең тегене. Барбер бер кинода хороший, но слабохарактерный ди. Джентльмен удачи да. Шуның сымак килеп әйтергә бәлки көчләр җитмидер инде, я куркалардыр, я уяллардыр инде. Менә ул беренчедән көнчеллек, тар күңеллек ул бер гынах. Мин мактаганнарына да, хорлаганнарына исем китми. Мине мактыйлар икән, зур рәхмәт. Мине хурлыйлар икән, тагын бер рәхмәт. Күрә мин үземнең кем икәнне беләм, мине мактаслар да, мактамаслар да. Шуңа күрә мин ничек телим шулай яшим. Әлбәттә матур яшәргә тырышам. Ләкин һәр вакытта да килеп чыкмый инде, начачаклар да була. Инде ансыйды минем халатым, минем тормышым, мин сайлаган тормыш. Ул минеке генә. Салават абый, бу 30-40 ел элек тә шундый фикер идеме сезнең? Әллә ул еллар белән формалаштымы? Яши фикер үзгәрә инде ул. Чөнки мин беренче машинаны миңа бүләк итте бик зур кеше. Безнең республикада аннан да зур кеше юк. Моннан да яңа, моннан да бер печатка да батмый торган. Мондый да ышанычлы машина миңа батчы булмас инде дип уйладым. УАЗик буханка, ул УАЗикны алгач инде минем сөйнүем. Анда инде балалар шунда туды, шунда үсте ул УАЗикта. Кызларым иде. Рөстәм түгел, Лена белән Алина шунда үстеләр. Безнең белән гастрольгә йөреп. Аннан соң малосемейка чалды, алдым. Әйтәм, бу минем ярты гомеремә җитәм әйтәм. Мондый да әле әйтәм бер ике бүлмәле дә дүртәр кеше яшәгән гаиләләр бар. Әйтәм, безгә монда 3 бүлмәле фатирда 2 генә гаилә дип. Мин хәзер алар күзәтә китсәң, белмим. Шаштырга хәтта куркыныч. Но инде һәр нәрсәнең үз вакыты бар. Ул вакыты бик матур иде.
Менә хәзер инде әлбәттә икенче тормыш. Менә без бит нәйтергә яратабыз бит өлкән кешеләр менә без яшәгән вакытта менә безнең вакыт һәр нәрсәнең үз вакыты бар. Шуңа күрә миңа тормышның бүгенгесе кадерле. Тамашачым бар, эшләгән эшем бар, дусларым бар, дошманнарым бар, оныкларым бар, кайтырга өем бар, шөгылем бар. Шуңа күрә миңа бүгенгесе бик кадерле. Ләкин мин узганны онытмыйм. Ул мине һәр вакытта хәтердә, бәлки шул хәтердә булган өчен дә мин кадерен беләдер, бүгенге көннең чөнки безнең яшьлек теге мактанып сөярлек аның бер нәрсәсе дә юк. Бүгенгесе кадерле менә бүген. Таң ата, кич була, иртәгә нәрсә буласын теге әлбәттә бар да Алла кулында инде. Ләкин теге хыялланырга бер кемгә дә хыял гомумән татар халкы ничек дигән ул гомер буена корку һәм өмет арасында яшәгән кеше. Шуңа күрә безгә алар икесе дә бик кирәк. Шуңа күрә шуннан аермасын безне Ходай. Менә сез дуслар турында әйтеп китегез үзегезнең фикерегезне. Еллар аша узган дусларыгыз бармы сезнең? Фирзәр абыйдыр дип уйлыйм инде мин. Фирзәр, Альфред, алар инде теге ничек дип әйтим икән, аларны алыштырырга да, онытырга да мөмкин түгел дип әйтик инде. Мин аны яңа дусларым бик күп, Татарстанга килгән дусларым бик күп. Без килгәчтә таныштык, менә шундый шәп кешеләр белән мин аларны берсен әйтсәм, берсе торып калырсың. Шуңа күрә мин аларны брат дип йөртәм. Аларның телефонында язылган. Шит брат, Марат брат дип шулай. Без күп түгел, братлар 5-6 кеше. Ул дуслар күп була алмый. Шулай шул. Концертлар башлар алдыннан минем сыерның малайы туды. Шаярып кына әйттем инде. Нинди исем кушабыз дип. Чөнки бала да, адәм баласы да, мал булса да исемле булырга тиеш. 1600 исем җибәргәннәр. 1600. Берсе җибәргән инде. Сирмит малайың чемпион, чемпион дип куш дигән. Лидер, старт. Эленсләп кушып җыганнар инде. Но берсе бик оригинал булыр дип уйладым икән. Чынлап әйттем икән. Фирзәр куш дигән, Фирзәр. Мин Фирзәр дип кушмадым җәмәгать. Ни өчен? Ул бит инде ничек булса да, ул үгез бузау үсәчәк. Симерәчәк. Кыш айлары җитәчәк. Кашында булса бер суясы була. Минем булай да журналистлар белән теге мәңге булмады дуслыгым һәм булмаячак та. Шул теге булыр булмас, торыр-тормас, юнле-юнсез журналистка җитә инде теге статьяга. Хәтне күз алдына китергез әле. Статья. Салават Фирзәрне суйган. Шуңа күрә миңа Фирзәр бик кадерле, без аның белән инде 30 еллык дуслык бәйли. Шуңа күрә мин Фирзәр дип кушмадым. Бу без аның исеме исемсез дип куштык. Эй, исемсез дип сөябез хәзер. Дуслар һәм туганнар, братлар дигәннән менә быел әнигезне югалттыгыз сез. Авыркайгызны уртаклашабыз. Әнибез китте менә әнисез яшәгәнемә инде тиздән 2 ай. Барыбер да ничек дип әйтим икән, мин бу әйбергә әзер идем. Мин әнинең шундый тормышта яшәп 94 яшына җитүен яшь вакытта күз алдына китермәйдем. 70 тулды идем, Аллага шөкер, 80 тулды, Аллага шөкер, 85, 90, Аллага шөкер. Менә соңгы елларда инде үзе яфаланды инде, инсульт бик шундый каты инсульт булды. Теге хәйр фатихасын биреп, теге канагат булып китте. Менә миңа әни үлгән санак түгел. Мин әти дә әтинең китүенә бик күп еллар инде, 54 яшында китте. Шуңа менә мин аны гел искә алам. Гел теге аның күреп елмаеп искә алырга вакытлары бик күп. Шуңа мин әле дә күңелемдә менә ат итеп әйтәм, мин дә әлдә әтиле әниле кешемен. Чөнки мин аларның кайда җирләгәннәрен беләм, ничек яшәгәннәрен беләм. Күрә минем телефонда беренче нидә тора әлдә әни. Номер фотографиясе. Дұғалар
Күңелімнен юғалы юғалғаны Сақылай мені, яқылай мені Әнкемнің дұғалары Ташлама, әнкәй ташлама Мені изге дұғаңдан Ташласаң изге дұғаңдан Mine bәхетлі боламам Ташлама, әнкәй ташлама Мine изге дұғаңдан Ташласаң изге дұғаңдан Mine бәхетлі боламам Әни дигәннән саклый мине, яклый мине әнкәмнең дугалары, ул үзе дуга кебек яңгыраган җыр бит инде. Салават абый тарихын сорыйсы килә сездән әлеге җырның. Бу инде легендар шәхес Урыныч мәктәбеннән Роберт Миннуллин язган. Илгиз Закиров белән без ул вакытта Шалда яшидек. Иң беренче Илгиз миңа тәкъдим итте. Илгиз инде үзенчә башкарды һәм миңа тәкъдим итте. Мин һәр вакытта инде әйтеп куям композиторларга, мин үземчә башкарачакмын. Сезнең үзегезчә күрәсез, ишетәсез, мин үземчә. Башта бу өлкәдә физар белән чак кына теге килешмәүчәнлек булды. Инде ул әзрәк кенә теге былай булсын, без икебез дә бер төсле, безне аерга да бутырга ярамый теге характер буенча. Мотивация үзен җырла. Ну безнең теге акырышу, кычкырышу, үпкәләшү ул Табигый хәл. 7 секундлык. Шуңа күрә сәнгатьтә бәхәс булырга тиеш, әлбәттә. Чөнки шигырын бер кеше яза, көйен бер кеше чыгара, өченче кеше башкара, дүртенчесе урлый шул җырны, бишенчесе таң кабатлап җырлый. Халык монда халык таң үз урынында фикер йөртә. Шуңа күрә бу эзләнү гомумән сәнгать кешеләренә арасына тыгылу дөрес әйбер түгел, кирәкми дә. Куркыныч әйбер әле ул. Куркыныч та әйбер әле. Шуңа күрә безнең үзебезнең тормыш, без тамашачы аңламаган әйберләрне без үзебезгә аңлыйбыз. Шуңа күрә мин тәкъдимем бар тамашачыларга. Билетны сатып алды, шу 12 чиратка киреп утырды, кастны карады, ошаса кулчап, ошамаса башка килмә. Менә без шундый таләп безнең. Берсен мәктәп, берсен хурлык ярамый артистның. Чөнки ул анысын тамашачы турында минем үз фикерем. Тамашачы шул вакытта ул иң зур хыянәтче. Менә бүген ул сине ярата. Иртәгә икенче стильдә бер кеше чыга икән, аны ярата башлый. Бу теге хыянәт дигән дигәчтә инде. Аның хакы бар. Аның хакы бар. Ул нәрсә теләй шуны эшли. Тамашачының бер законы бар. Тамашачыны залдан куып чыгарып булмый. Һәм аны куып кертеп булмый. Ул нәрсә теләй шуны эшли. Шуңа күрә үз тамашачыңны сакларга тырышу, аңа ярарга тырышу, ул теге ничек дип әйтим икән, начар гадәт түгел. Чөнки бу мең җырчылы милләттә бу әйбер бик катлы әйбер. Сез дә ярарга тырыштыгызмы тамашачыгызга? Ярарга тырышу ничек дип сезгә әйтә? Ярарга тырышу ул үз өстендә күбрәк эшләү. Менә минем сымак, мин валлаһи дип әйтәм, минем сымак татар тарихында бер кеше дә җыр алмаштырмады. Минем 9 ай сайын теге яңа бала туа, минем яңа концерт программасы туа. Августта башлана, майда бетә. Туктаусыз эзләнү. Менә 500дән артык җырны мин әйтәм теге 500дән артык җыры бар икән, савытны дип әйтер өчен түгел бу эшләрне эшлим. Значит, менә хәзер соңгы вакытта бераз үкенәм. Менә быел бит икенче хитлар концерты булды. Беренчесе былтыр булды, 35 сезонда менә быел икенчесе. Дөрес әйткән вакытта күп яңа җырлар җырлап бер концертта җафалаган икән тамашачыны. Ул иске җырлар җырлагач, ул берсе дә миңа да рәхәт, җиңел ятланган тамашачы шуңа эри инде. Ялгышлыкларым күп булгандыр дип уйлыйм. Күп
күп яңа җыр җырлау аны кирәге булды микән? Бәлки булгандыр. Мин бу юнәлешне үзем сайладым. Шуңа күрә бәлки дөрес булгандыр. Инде 35 ел буена тамашачы зал тутырып 25-30 көн килмәс иде бер залга. Мин аны соңгы вакытта аңлый башладым, барыбер да картайгач дип әйтәсе килми, теләми, улыгайгач инде акыл кергәч, инде тәҗрибә туплагач әйтергә хакым бар. Менә хәзер инде иске җырлар, хитлар модада. Салават абый, сезнең өчен сәхнә нәрсә ул? Шулай ук еш ишетәсездер без бу сорауны. Сәхнә инде ул артистның трибуна. Ул трибунага чыккан сымак. Менә барыбер да ул син әйткән сүзне хәтерендә калдырырга тырыша. Беренчедән мин теге бик төртмә телле, үзем афоризмны язып чыгарам. Миңа залдан бер реплика булса, бирек тә начар реплика булса, миңа шул җитте. Мин аны ник туганына үкендерәм ул кешене. Мин ярдәм импровизация белән яшәргә. Минем укучыларым да шундый. Рифат Зарипов, Дани Сабиров, Данияр, алар инде әбри хәбриләр. Алар бер вакытта югалып калган кеше түгелләр. Алар алар сүзгә инде кесәгә кермиләр. Күршегә кермиләр. Шуңа күрә сәхнәгә чыккач инде бу безнең директор килә, кабинетына керә, министр huzuruna kirib o'tiribishli artist sahnaga chiqqan ekan, demak bu xalq qaşli. Ana ontlayını qolganlari начар bo'lgan chaqlarda bor endi albatta. Keyf bo'lmagan chaqlarda bor. U tomoshachiga kerakmi? Keyfi g'aybatmi, sening nacharmi? Problemang bormi? Ul sahnaga chiqqach dege maska olmashina baribir da men ko'p vaqt ayta turgan edim. Hurmatli do'stlar, keyfim bek elani tugul, tovushim elani tugul. Hatta qo'y vaqtda tege sahnada aytmay turgan, yaramay turgan so'zlarida ayta turgan ishimdan halim shunday, afv etigiz deyib. Tomosha u bit mening tomoshachim. Sandık aşılarını işitli, yerimde var ormanıda, tamşılar görünmelisin, şolap yağmur yağganda, tallarga kaçtı sandıgaş, minane izleyip beni, sandıgaş girdi kümelge, jırlamayı Sandıgaş geride kümelige jırlamayı bizimdeney Dallarga kundu sandıgaş minane izleyip beni Sandıgaş geride kümelige jırlamayı bizimdeney Sandıgaş geride kümelige jırlamayı Салатауи сез бит әле профессор да, остаз да һәм заманында шул ук менә эстрада факультетын, нәкъ менә сез хәтта ки үз акчагызга, үз тырышлыгыгыз белән ачып җибәргәнсез. Һәм бик күп сезнең балаларыгыз дип әйтим инде бүген сәхнә тоткан кассовый артистлар. Булдымы кай вакыт алар өчен кызарган вакытларыгыз? Әле инде сез укытканда әйтеп чыгарадырыгыз, менә монысын эшләргә ярый, монысын ярамый дип. Мин ул яктан менә бу сауны бирә кирәк минем укучыларыма. Мин аларны алдашмаска өйрәттем, урлашмаска өйрәттем. Нинди начар сүзләрне әйтеп була егетләргә, шул сүзләрне кызларга әйттем. Чөнки эстрада ул сәхнә артындагы тормыш, аны артист үзгәрә аңлый. Ул һәман тамашачыга кирәкми. Ул безнең кухня, анда башка кеше кергә тиеш түгел. Менә чыгып бассаң эш урынына, трибунага, менә шунда гына эшлә. Масканы алмаштырып куясың да, калгананы моторлыгы, начарлыгы сәхнә артында ул тамашачыга кирәкми. Әгәр дә сәхнә артындагы тормышны тамашачы 100% белсә, ул мәңге йөрмәячәк концертта. Әйтәр бит, колбаса ясаучы кеше колбаса ашамый ди. Менә шул сымак инде бу. Алай укучыларыма бик таләпчән мин. Bir kişi, bir yaxşı studentim, bir popüler kişi ol hazır. Tezgine köterildi de, gitken gastrolga Sibir'ge.
тамашачылар булмаган инде. Ул шәһәрдә тамашачы бик булмый. Мин ул шәһәрне исемдә әйтмим. Ну, тамашачы булгач инде, яртыгынадан да зал кеше булган инде. Концертны кыскартканда, 1 сагать җыраштырганда кайтып киткән. Башка килмим дип. Ну, андай бер була. Ул яшьлек белән теге андай берләр була. Миңа ничә кеше шалтыраткандыр. Сез кемне укыттыгыз? Нинди гадәт ул? Шулай ярыймы соң? Без бит килдек, килмәгән кеше ук күрәсеннәр. Ник килгән кеше сорап инде. Ул бит килгән. Килгән билет алган. Шуңа эшлә. Без андый вакытта безнең театр андый вакытта без мин шагада әйтәм егетләргә, әйтәм егетләр, зеленый концерт. Значит, кем нәрсә теләй шуны эшли, кем нәрсә теләй шуны сәхнәдә шаярта. Аны үзебезгә аңлый торган шаярулар була инде. Кайткач сөйләсеннәр, килмәгәннәр үкенсеннәр дип эшлибез без. Сезнең инде андый концертларыгыз булмый да торгандыр, ничек инде Салаватка ярты залына килгән. Булганнар булды. Әле минем сымак адәм хөрмә кылган белмим кеше бар микән. 1 елны концертны куйдык 12 кешегә. Соннан тагын бераз җылды инде, бераз 50гә җиттеләр концерт биткәнче. Нәрсәгә барганымны үземдә белмим. Ник барганмындыр анда. Ләкин мине гомерем буена сөйләйм, шаярам. Менә ул булмаган булса, шуны тәк шунда барасы килер. Барасында килми, күрәсендә килми. Бер барып кайттым инде, булды. Димәк, төрлесе булды. Ник булмасын. Менә бүген, мәсәлән, шул очраклы хит-парад дип әйтегән, димме? Төзесәк, 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннарда сез кемнәрне күрәсез? Салават Фәтхетдиновның хит-парады, җырчылардан. Мин җырчылардан хәзер күбесе үпкәләр, күбесе төшеп калыр, күбесе, ләкин бу бик авыр сорау, начар түгел авыр сорау. Кеше үзен белергә тиеш. Кеше, ләкин кызганыч, күбесе белми үзен. Ул кемдер үзе белән мине белән чагыштыра, кемдер үзеннән белмәм иде, теге туймана әйтә алмыйм. Иң мәгънәсез кеше генә үзенә бәя куя алмый. Мин инде әлбәттә минем өчен беренче хит-парадта Фирус Кагиров. Ул эстрадында, оперында җиренә җиткереп башкарatan кеше. Мин аны иң талантлы һәм беренче номерлы тавыш дип әйтәсем килә. Фирус Кагиров. Һәм профессиональ яктан карасаң, Раис Фасихов җиренә җиткереп татарча җырлый егетебез. Вадим Захаров соңгы вакытларда ничендер теге үсеп китте тиз генә, күрәсең мөнәсәбәт үзгәргәндер дип уйлыйм мин. Нигә үзенең эшенә, үзенең халатына, хаятына Вадим бик популяр. Һәм инде минем җегетләрем Аллага шөкер, Рифат, Данир, алар инде мин аларны кыстырмыйм. Нигә бу хит-парадка чөнки алар бик яшь. Иң мөһиме, менә минем өчен списокны һәр вакытта башларга кирәк Илһам абый, Әлфия апа һәм башкалар дип. Әле безгә алар дәрәҗәсенә җитәргә, алар эшләгән эшләрне эшләргә бик күп шуңа күрә мин бер тапкыр үз урынымда, минем алдымда Илһам абыйга авыр сүз белән бер җырчы кисәге Илһам абыйга шуны мөрәҗәгать итте. Шунда да шу бик шул. Ярай инде яшьләр бит инде миңа әйтте Илһам абый. Ярай инде ачуланма инде. Шуңа күрә үзеңә бәяне үзең куйма. Бәянен тамашачы куя. Ул теләсә килә, теләсә килми. Күп вакытта, соңгы вакытта әле матур җырлау, әйсә популяр булу, бул шәпши җырчы дигән сүз түгел. Кай вакытта кайсы бер кешенең концертына халык ябырлы бара бит инде. Уйлыйсың, ник бара икән? Ну, димәк, моңлыларга моңлы кирәк, моңсызларга моңсыз кирәк. Моңсызлар да күп бит бу дөньяда. Тар күңелле кешеләр бар, моңсызлар бар.
Bilmem indi. Elle kimler var bu dünyanın. Şuna göre elle kimler de gerektir indi. Şuna göre her birisi bulsun, her birisi işlesin. Tamaşaşaga soylap yürürge mümkünlüğü var. Nu anı yönelişini tege propagandировать не надо. Bize vakın bizimiz kaydı deysiz değil mi? Tamaşaçının, pazar milletinin. Yürüsünler şunda üzücüler bilen. Nu alarga tege alardan etalon yasap, alarını tege Tatar jerinden Tatar relisinden şirket gitken kişilerini kütərip yürütü, öldürse bir tügül. Oraya gidip koyara gerek. Oraya gidip koyara yaramay. Siz mene şun Tatar jeri nindi bularga tiyiş deyip sanıysız bugün indi mene özünüzün biyikligizden durup. Ham nindi buluğun tiler idiniz siz anın? Ben nişik bulgan Tatar jeri. Ana bit mene 60-70 yıllarda tanısağa jırlarını. Mek şeşegin, zemler külmek. Bir qarasan barısında bir tegellerinde oyma yok. No barda türlü. Barda türlü zakonlar uzgara bitinde kadar. Zakonlar uzgara, avtorski prava tegeley deyip şul avtorluk hukuklarından korkup her kişi özü yaza, jarını özü tınlay, özü jarlay, özü kulşava. Bu indi bir qarasan qutula bir deyden, bir problemadan zakon negizinde qutula, şeker öz jara, öz yaza, özü jarlay, özü tınlay. No, men Tatar jarını buza. Bizim Tatar yönelişin, özge Tatar jarını yönelişin. Şu an min replarga karşı değil. Kabul etmeyim. Bir tarafsız. Bir taraflıktan da naşar bir yok. Dünyanı butagan kişiler, tarihte bu bir taraflar. Bir korkunç kişiler. Şuna böyle başta bir kişiye maktabım da, horayım da, o benim tarmışımda prosto yok. Kendilerini tanırga varayken, kendilerinin ardından yergen demek, bu тоже gerek. Gerek değil. Gerek deyip ana indi mesela koyup anan Kult yasap. Kult yasarga yaramay. Әміне сіз ұқтышы боларақ, бала сізге келген екен оқырға, сіз аның артист болып кете алмауын белгілеушіндер факторлар бар ма, Салауат абай? Egzamine kirib 2 yılda jarlagıçta etem. Balakayım paka agra texnikum yapılmagan. Davay sen şunda paka tağın 2 gün vakitim var deyip biz ne için ondan ötkürəbiz ne? İmtihanı? İmtihan tuğri de Atboruşnu. Atboruşnu individual jibalı her birisini tanıyım her birisini. Çünkü balalar bitinde kübüsenin arşivara kıyılında indi. Şuna göre Allah jır bitul даже jır tügül hatta mong demedik. Mongol Allah Teala'nın bulağı. Bu ya var ya yok. Bana bir kız ayta, bu kızga 18 yaş. Bana o vakitte indi belki ilini şablandır. Okura kira bana. Benim kızım doğuşun yok etmeytem. Doğuşun yok. Nişler biz iken demin. Ben bir tülab okuyayım. Okutarsın diye. Heybet güne. Şabit. 18 yaşlık kız söylüyor Şabi'nin bilen. Nindi. Kumuldan nindi bularga değil mi? Utkınlık. Şundan sonra da bu balanı başkaça anlatılmağaç. Jigitlerge ayta turgan en artqa sözünü aytып, qaytarып жибердим инде. Çünkü аңа булмый. Ул кемнең урынын ала. Аңа бит окутучылар шуның дәресне бирә, шуның вакытын туздыра бит инде. Аңа мин дөрес әйтәм. Артистларга дөресен әйтәм, нәгәстәгә. Алданмасын кеше баласы. Кайсы берсе укып битерде дә, шунда 4-5 ел гомерен үткәрә дә, барыбер икенче урынга укыра кирип, икенче эшкә китә. Аның өчен ничек? Мен жырласым киләде. Бер җылый. Пожалуйста, алгыз җыр. Мәйтәм, җырлый белмисең бит димен. Кызым, булмый синнән димен. Күршеләр әйттеләр, синнән дә матур җырлаучы юк, бар Салават абыйга дип әйттеләр димен. Үзе дә белмәй, күршесе әйткән. Мен Арифат Зарипов интервьюда булган идем. Миңа да алда әйттеләр, ди Салаваттан да яхшырак җырлыйсың. Шуңа күрә мин Салаватка укырга килдем ди. Аннан соң аңладым инде ди, булмасын ди. Алай булмасын ди. Фәт бик тырыш.
Шуннан да. Арифа бик тырыш, үз үстендә эшли, күп эшли, молодец. Данир да бик тырыш, каты эшли. Алар да эш көндә репетиция җыеп, алар кайсы бер артистлар бар бит. Так, син иртәгә барасы җыри юкмы? Так, да, минем барасым бар. Тегин шалтырып карар, гастролга чыгып керәбез. Ул теге җырчы чыга алмый микән? Үз группаң булмагач, үз гаиләң булмагач, үз труппаң булмагач, нинди артист инде син? Бүген чакырсалар, монда барам, косылар, моннан китәм. Ул дөрес әйбер түгел. Һәр нәрсә булырга тиеш нигезле, кемдер җавап бирергә тиеш, аның һәр кемнең үз урынларга тиеш, кем беренче, кем икенче, кем кызыл сорочкада, кем нинди дә. Мин үземнең күзгә чыгып әйтәм. Мин дә бу әйберне бик яши төзедем, иң беренчеләрдә булып театрны. Һәр бер артист өчен җавап булырга тырыштым. Аның язмышы бар, гаиләсе бар, семьясы бар, балалары бар. Бу яктан минем җегетләр Гаилә булды инде алар сезнең. алар инде әлдә безнең гаиләдә. Саннарга барган идем салаватка укырга. Рәхмәт абзый, өйрәттегез ничек кызлар кышарга. Не сөйлисең аңгыра, залда хатын утыра. Әйсен апа, күз тимәсен апага, бигрәк матур утыра. Утыра, кайткач тавыш куптара. Шулай ук интервьюларның берсендә сез әйтәсез, әгәр фонограммага җырлауны туктатсак, без 1 ел эчендә бөтен сәхнәне чистартып чыгабыз дип. Безнең республикабыз бит инде бик зур, хәзер бик күп дөнья күләм чаралар, Россия күләм чаралар бездә үтә. Ә менә гел тере тавышка гына эшли аламы артист? Әллә инде уларның профессиясе буенча эшләргә тиешме? Мәсәлән, стадионда күп очракта тере тавыш белән җырлау аны да мәгънәсезлек була алмый. Чөнки ул анда әйтик инде звук Барып җитми. 2 секундтан кирегә кайта торган гадәте бар. Син әйтәсең 1 дип, ул сиңа кирәк 2 дип. Булай залда булырга тиеш. Мин тәкъдим иттем бер тапкыр нигә безнең әйтигене хуҗалар бугай берне эшләмәделәр. Мин 1-2 тәкъдим белән чыктым. Күптән инде Разның Кадим Надыровичка тәкъдим иттем. Кадим әйтәм. Давай була эшләп карыйк әле. Закон нигезендә ничек икәнен белмим. Бәлки башта ул законны кирәктер кабул итәргә. Куясың экран, безнең экран бар бит инде. Җырлый әләкем сүзләре, әләкем көе. Фонограммага башкарыла. Дип язып кына куй. Әйтәсе дә юк бит инде. Халык кулчыларгамы, кул шапаскамы бу нинди мөнәсәбәт булырга тиеш үзе беләчәк. Шундай бу зур мәсьәлә түгел бит инде. Шуны эшләй алмадылар. Ләкин минем бу хыялым әлдә яши, мине бар, Алла әйтәсә, ничек тә булса бер йөреп чыгарым дип уйлыйм. Тотынып утырыгыз артистлар. Мин дә укыган курыкмыйлар. Аларга барны юкмы. Яздан җәйләр, көзләр, кышлар, мизгелләр кебек кенә. Узалар да китәләр шул, ияреп бер-берсенә. Әлегә кергән идек, шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада, әйләнделәр алмага. Çeşekli yazlarga, şu çeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Тапшырубызның генераль партнеры Омикрон клиникасы сезгә тормышны барлык матур төсләрендә күрергә ярдәм итәчәк. Ышанычлы клиника, заманча медицина җиһазлары һәм шунысын да билгеләп үтик, Омикрон клиникасы Идел буе округында иң яхшы клиника булып табылды. Бик күп канәгать калган пациентлар Омикрон клиникасы Казанда, Зенинурама 1-нче йорт адресы буенча урнашкан. Рәхим итегез. Салават абый, бик зур рәхмәт сезгә бу интервьюга килгәнегез өчен, чөнки сезнең журналистларны
Әнә бу бетермәгәнегезне беләм. Куркып кына шалтыраттым, куркып кына чакырдым. Килүегезгә бик зур рәхмәт. Бармы сез хөрмәт иткән журналист? Минем нече журналистлар белән теге бик дуслык юк. Мин болай дип фараз кылам. Журналист ул миңа караганда беренче тапкырга акыл барга тиеш. Сәнгать турында да география, физика, сәясәт, спорт, бөтен өлкәдә ул иң мәгънәсез сорауларга җавап биреп утырасым килми бит инде. Ул менә мин шын журналист дип әйтәсем килә. Менә сез Татарстанда ТНВ каналыннан карагыз, Себне Ишат Юнусович ничек алып бара. Ул ике телдә дә матур дип сөйләшеп, фикерен, әйтәсе фикерен җиткереп әйтә торган кеше. Менә аның белән бер әңгәмә кырып сөйләшеп утырасым килә. Ул кишле кеше. Мине дә кеше булса, тагын да миңа кызгарак, рәхәтрәк. Журналист дигән сүз ул теге аптыраганнан кодагый булырга тиеш түгел. Ул зур сүз. Аның дәрәҗәсен бергә тиеш. Аның миссиясе бар инде. Зур. Артист кебек, укытучы кебек, табиб кебек. Журналист ул үзе бер власть. Мин журналист дип әйткәнче, бәлки кайсыберләрегезгә кирәктер журналист дигән сүзне алмаштырып торырга икенче сүз белән. Әңгәмә коручы, сөйләшәсе килүче белмим бәлки. Язып караучы. Язып караучы. Журналист булырга тиеш ул менә эталон Ишат Юнусович. Менә бүген Салават Закиевичнең күңеле нәрсәдән тула ала, нәрсә елата ала? Хәзер әйтәм. Гаилә турында да сөйләшеп үттек, Салават абый. Сезнең бер генә җыр язганыгыз бар, һәм ул тормыш иптәшегез Ләйсән апага багышланган. Хаты бер багыш покабрау инде. Гонкадан шишле атам да концерт киемнәрен киеп китәм шушларга. Мин шулай яшадым мин. Кайда гонка, кайда узышлар, шунда куям шу шәргә гастрольләрне. Шулай туры килде. Сез исемнәрне сайлаштыгызмы, әллә сезнең балаларыгыз үзләре сайладымы? Башта курыктым, нәрсә кушарлар икән әйтәм. Әллә инде әйтәм, әтисеннәр, әллә инде башка милләт халыкларының тәрҗемәсе генә булмаса ярый дип куркан идем. Нык сөендем. Кунагыбыз бик масштаблы, вакытыбыз бик шикле. Шуңа күрә әлеге әңгәмәне без киләсе атнада карап бетеребез. Исән-имин булыгыз, тормышны яратып яшәгез. Яңа гасыр телеканалында күрешербез.